Сәлем, мин Рима Бекмөхәмәтова, мин журналист һәм мин мөхаҗир, эмигрант. Минем тормышым 2022 елда тамырдан үзгәрде. Минеке генә түгел, йөзләгән, меңләгән кешенең тормышы үзгәрде. Без төрле җирдәбез, кемдер һаман да күчеп йөри. Сәлем, син кайда? Исемле подкаст шундый кешеләр турында, үзем турында. Һәрберебез мөхаҗирлекне төрлечә кичерә һәм бу турыда без үзебезчә шәй эчә сөйләшәбез. Минем шәйләр кайнады һәм мин шәй эчәргә башкорт теле активисты, балалар проекты җитәкчесе Рузилә Кинья Булатованы дәшәм. Рузилә, сәлам, син кайда? Сәлам, Рим апай. Мин әле һинең менән Америка Кушма Штаттарынан, Лос-Анджелестан һинең менән бәйләнешкә сыктым. Аллам, безнең шугадарым зур сәгать аермалары. Мин кичке шәй эчәм, син иртәнге шәй эчәсең. Безнең тыңлаучылар нинди вакытта тыңлыйдыр белмим. Мин мәтрүшкәле шәй эчәм, ә син? Минең бүген башкортса бер хамут буламы ул? Earl Grey була инде инглиз телендә. Шул сәйде мин бигрәк тә иртән эчәргә нык яратам. Я кофе кайһы вакытта, я булһа ошо сәй. Америкага киткән кешеләр шәй эчәмесең инде ул? Ничегрәк аларның гадәтләре үзгәрмиме? Ой, мин кайда гына йөрмәһәм дә, мин 2009 елдан алып төрле ерләргә йөрим бит, сәяхәт итәм. Ләкин шул сәйде һагынам. Әгәр берәй илләрдә сәй булмаһа, шул сәйде һагынып кайтам. Рузилә, татарлар сибелеп яши дигән гыйбарә бар. Ул шул кадәрем күптәннән таралган сүз, ләкин 1 ел һәм 1 ел ярым вакыт аралыгында татарларга түгел, башкортлар да сибелеп яшәргә дучар булды кебек. Менә мин сезнең гаиләгезне, Рузилә сине һәм Илдар Кинья Булатовларны гел ничектер Уфада, Башкортстанда күз алдына китерәдерим. Һәм сезне аннан аерыла торган кешеләр дә түгел кебек иде. Менә мин синең белән хәзер Истанбулдан һәм Америкада сөйләшәм. Син үзеңне мөхаҗир итеп саныйсыңмы? Син мөхаҗирме? Мин үземде әле һаман да сәяхәтче итеп тоям. Без унан алда менә мин Илдар менән танышыр алдынан да сәяхәт иттем. Шуннан без Илдар менән осрашканда без ул Мәскәүдә торды, мин Өфөдә тордым. Без сәяхәттә күрешә идек. Безнең өчен сәяхәт итү шул безнең мөхәббәттең бер өлеше һәмак. Хәзер тоела. Чөнки шулай итеп без осрашып йөрөнек. Теге сәяхәттә бит инде. Гомумән сәяхәт итү безнең тормышка шул тиклем нык итеп кереп үтте. Шуның өчен һаман да мин үземдә сәяхәтче итеп тоям. Сәяхәт иткәндә кире кайтам дигән хис бар. Менә барам, күрәм, хисләнәм, сокланам, тегене татып карыйм, моны күрәм, монда фотога төшәм, ләкин өйгә кайтам дигән әйбер бар иде. Бар иде түгел, бар. Ләкин әлеге вакытта сезнең кайтам дигән хис белән чыгып киттегезме? Яки бу сорауга җавап юкмы сезнең? Аслында әйткәндә, бу сорауга җавап юк, чөнки гомумән безнең бер шундый идея фикс булган, сәяхәттә яшәп карарга. Элек ничек стандарт теге сәяхәт итү булды? Илдар офиста эшләйти, мин үземнең ниндидер, минең уку вакытта булды бит, мин академияны әле ул вакытта укый идем. Һәм безнең өчен кайдалар сыгып китү, ул теге 1 аднамы, 2 аднамы шулай бит, теге стандарт. Шуннан безнең шундый бер идея фикс булды инде. Ничек ул сәяхәттә яшәп карага? Теге өйгә кире кайтам дигән тойгы менән түгел, менә бардың да кайдалар. Шул урында һин үзеңдә ислап та менә урындагы кеше һәмак үзеңдә тормыш курайһың бит, яшәйһең шундай режимда. Да, минеңсә безнең шундай режим барлыкка килде. Без кайдалар сыгып китәбез дә һәм без бу урында максималь рәвештә нимә ала алабыз, бу илдән, бу урындан без шуны алырга тырышабыз. Сәяхәт итү ул бит үзеңдә теге кеше һәмак үстерү була бит инде. Шуңа без үзебезне шундай рәвештә үстерәбез микән? Һәм беренче сорауга җавап бирергә оныттым. Бездә Илдар менән Өфөлә күрәһегез дип әйттегез, дип Рим апай. Моны сюрприз новость, яңалык. Без үзебезне Өфөлә ничектер үзебезнең урында икәнде тоймайбыз. Бәлки ул теге кала менән бәйле микән? Ул бер ничек тә башкорт теле менән бәйле түгел. Бер ничек тә безнең менән башкортлык менән ул бәйле түгел. Без кайда гына бармаһак та, без үзебез менән үзебезне алабыз. Без үзебезнең башкортлыкты гел үзебезнән алабыз. Кайда гына бармаһак, шул башкорт турында һөйләйбез, кешеләр белән таныштырабыз. Ләкин Өфөлә үзебезне тулыгынча бына безнең урыныбыз дип без тойманык. Ул моны шундай
яңылык. Сәлам, син кайда? Рәзилә, менә сезнең башкортлыгыз табигый, чөнки сез шул башкорт телле мөхиттә үскәнсез. Мәктәпкә йөргәнсез, башкорт белгечләрне әзерли торган башкорт филология факультетында укыгансыз. Ә хәзер сезнең балаларыгыз бар. Син бая әйттең, без кая барсак та башкортлыгыбызны үзебез белән алабыз. Без үзебезне үзебез ияртеп йөрибез дидегез. Һәм сезгә чыннан да язмыш шундый мөмкинлек бүләк иткән. Башкорт балалар бакчасы, башкорт мәктәбе, гимназиясе. Балалар өчен, сезнең балалар өчен менә бу мөхит бит югала. Рима апай, мин бәлки хәзер кемгәлер, юк, бу кемгәлер түгел инде. Ул бит асык, ул бит менә ни өчен әлеге вакытта гранттар нык популяр. Ни өчен? Чөнки грант ул шундай еңел генә бер кыска вакыттагы эшләнә торган проект. Ибет. Һәм дә ни өчен бит башланык был проектта, балалар проектын мәсәлән? Чөнки мин үземнең баламы аслап та төрле яктан башкорт телендә уратып алырга дигән максат булды. Шуңа минең беренче ата-әсәйләр менән аралаша башлагач, теге бала үсеп килә бит инде, балалар баксаһына бирергә кирәк. Хәзер һорай башланым. Әйтегез әле, нинди балалар баксаһына бирергә һәм баламды? Мин менә ул теге башкорт телендә генә үскән бит инде, теге минең Кырымда гына, башкорт мөхитендә генә үзем теге дусларга барһам, башкорт дусларны алып барырга тырышам бит инде. Бак дисәң, балалар баксаһына балалар баралар да, башкорт балалар баксаһына урыс телен өйрәнеп кайталар. Бик рәхмәт урыс теле өчен, ләкин мин баламды башкорт телен ныгытырга, башкорт мөхитенә бирергә теләгәйнем. Кайһыр балалар баксалары афарин, улар башкорт мөхитен эшләй. Ләкин телгә килгәндә, уларның көчләре җитмәй. Телгә килгәндә, балалар шул тиклем урыс теленә нык бирелә. Шуга телде хаклауы, менә Башкортстанда ла яшәп кенә телде хаклап булыр икәнде, ул аңлатмай, бер тапкыр да аңлатмай. Мәктәпкә килгәндә инде шулай ук айрым укытучылар, афариндар, улар шул тиклем тырыша балаларды башкорт теленә бурырга бит инде. Төрле бәлки саралар эшләргә тырышалар. Ләкин барыбер балалар үзара китә шул урыс телендә һөйләшергә, урыс телле контент карай бит инде, төрле яктан урыс телле барыбер йогынты яһай. Шуга ла әйткем килә, безнең ошайтып сәяхәттәрдә мин балалар менән Башкортстанга кайтып йөрү, ул нимә булды? Өләсәй олатайдар, улар балалар өчен шул мөхит, әҙмәт булһа ла теге дуҫтарыбыҙ, балаларын, рәхмәт инде уларға, башҡортса өйрәткән балаларға, шуларға алып барып, әҙерәк кенә тырышып, шул мөхитте шул тиклем үҙебеҙ тырышып, тырмашып ҡына эшләргә килеп сыҡты. Ләкин шул тиклем күп көс һалдыҡ. Шуға мин белмәйем, нисек ысафкәндә был һорауға ябай ғына яуап бирергә. Ул чыннан да шулай, килешәм, татар Казанда яшәсә дә, Уфада яшәсә дә, башҡорт Уфада яшәсә, яки Казанда, Мәскәүдә яшәсә дә, тырышып үзенең телендә сөйләшә торган мөхитне булдырырга кирәк. Ул чыннан да көч таләп итә, тырышлык таләп итә. Ләкин барыбер да Уфада яки Казанда яшәгәндә, син беләсең, теге гаилә, бу гаилә, безнең кызыксынуларыбыз бер дигән әйберне табу җиңелрәк. Менә Америкада куркытмыймы шушы мөхитне җыю авыр булыр дип. Һәм менә сезнең бу Америкага килеп терәлүегез, анда яши башлауыгыз нәрсәгә бәйле иде? Сез алдан мөхитне монда табып була дип килдегезме? Юк, әлбиттә, Америкага килеп, яки башка илгә лә барһак та, икенче планетага узһак та, әлбиттә без аңлайбыз, башкорт мөхите монда юк инде. Ләкин бар башкорттар, безнең һәммәк башкортса һөйләшергә тырышкан, башкорт телен белгән, башкорт мөхитен эшләгән апай агайлар бар. Һәм тагы ла әйтеп китәм, был тормыш, был безнең үзебезнең әллә эстән теге әйтәләр дә инде, теге аффирмациялар, evet, безнең ошо эстә яткан теләгебез, ошо аффирмация һәммәк йөрөй микән? Һәм һәр вакыт кайда гына бармаһак, саф башкортса һөйләшкән гаиләне табабыз, дуҫтарҙы табабыҙ. Америкага килеп устыҡ, беҙҙе бер матур ғына башҡорт ғаиләһе үҙенә ҡунаҡҡа саҡырҙы. Икенсе штатҡа хәҙер килдек тә бит инде, шулай ҡунаҡҡа килдек тә, килһәк, мында ла башҡортса һөйләшәләр. Шуға белмәйем, беҙ үҙебеҙ тырышабыҙ, үҙебеҙҙең кешеләребеҙҙе табырға. Артабан да ошо үҙебеҙгә лә, балаларға ла ошо мөхитте әҙмәт булһа ла йыйырға. Һәм нисек тә булһа ла, Рим апай, мин ошондай бер һығымтаға килдем. Атай, әсәйҙең тырышлығы ғына ярҙамында бала үҙ туған телендә һөйләшә. Ниндәй генә мөхит барыбер булмаһын,
белмәйем, кемдер минең менән бәхәсләшә ала. Мин риза, әйдәгез бәхәсләшеп алайык, ләкин мин үземнең теге тормышымдан сыгып, үземнең тәҗрибәмдән сыгып, мин бер генә шул тәҗрибәгә килдем, чөнки Өфөгә килһәм, илап ятқы килә. Менә ятырга ала, иларга. Шундай матур гаиләләр, ата-әсәй шундай матур итеп башкортча һөйләшә. Ивет, юк менә балалар урыс телендә һөйләшә. Ни өчен? Чөнки мөхит шулай. Ата-әсәйләре каршы түгел, улар да тырыша. Ләкин уның өчен ниндәйдер эстәге шундай көч кирәк, баланы еңеп алырга, ивет, баланы әдеррәк кенә дигән, бургысларга, юк, башкорт теленә бургысларга дип. Нисек кенә насар ишетеләләр. Булсын шулай. Мин шулай ук дуслар белән, танышлар белән сөйләшкәнем бар иде. Ну, Римма, нишләтәсең? Менә Казанда яшәсәк, бала урыслаша. Ичмасам, Төркиягә китсәм, анда төрекләшер иде. Яр Америкага китәм, бала инглиз теле булыр иде дип, һәм аңа бөтен дөнья ачык булыр иде. Ягъни альтернатива барыбер юк. Нәрсә дә булса, безнең мәдәният, тел барыбер көчсез булып кала дип аңлаткан үзенең менә Төркиягә һәм Америкага киткән танышларым. Шулай да, Рәзилә, китү кыен булгандыр бит. Киткәндә иң авыры нәрсә иде? Һәм нәрсә үзең белән алдың, мәсәлән? Менә бу сагышны басар өчен бу миңа көч бирә торган әйбер булачак дигән нәрсә ул? Әлбиттә, киткәндә ул иң кыены ул ата-әсәйләр менән хушлашу. Белмәйм, мин әле һаман да менә исемә төшердем, нисек безнең самолет тәүдә Өфөнән Мәскәүгә бит инде булды. Бер яктан теге 2 сәгать кенә осу бит инде. Мин 100 тапкыр ул аэропортка барганым бар. Мин миллион тапкыр ул таксины сакыртып виз белән бит инде. Ләкин барыбер ятам. Эй, йоклап китә алмайм. Шуннан йоклап китә алмаудан илай башланым. Ул вакытта ата-әсәйләр шул килгән инде Өфөгә узатырга. Шуннан бәләкәй бала һымак атайым әйтә, әйдә кил ди мин эргәмә. Мин эргәмә ятһаң, хәзер тыныс кына йоклап китәһең ди. Менә касан мин шулай итеп атайым менән, шайтып атайымның эргәмдә йоклап алыр инем икән. Ысынлап та атайымның эргәһенә яттым да, тиз генә йоклап киттем. Иң кыены ул ата-әсәйләрдән ерак булу. Кайда гына йөрмәһәк тә, без барыбер безнең иң якындар ул ата-әсәйләр, чөнки ниндәй генә ситуациялар булмаһын, ата-әсәй иң якын кешеләр. Шуңа күңелдә кыен шул гына момент. Калган моменттары интернет бар. Нимә теләһең, шуны заказ итеп була, шул ук Башкортстандан да шул ук нәмәләрне ебәреп тә була дип әйтәм икән. Үзем менән нимәләр алдым? Бик күп китаптар ала алмадым, чөнки мин балалар менән үзем генә устым. Илдар безне көтеп тора иде. Без Кубага тәүдә устык бит инде. Минең бер генә сумаданга шул балаларга әҙерәк кенә башкортса китаптар алдым. Үземә башкортса йырдар йыйынтыгын алдым башкортса. Башкорт китаптарын ярай әле онлайнда табып була, шуга теге ташып торманы бит инде. Башкорт теге милли бидәүстәрен алдым. Калган теге киемдәрне бер нәмәле алманым, менә теге башкорт стилендә эшләнгән күлдәктәремне алдым. Менә шундайрак менә атрибутика ул бары ярдәм итә бит инде. Һәм унда гына эш түгел. Теге берәй саралар булганда ла башкортса йырлайм дигән, башкорт татар саралары булганда барыбер теге үзеңнең милли киемеңдә киһәң дә шундай шәп булып китә бит инде. Шуңа менә шундай әйберләр минем менән алынды. Сине тыңлаганда әтиң эргәсендә бөгәрләнеп йоклап китүеңне сөйләгәндә күз яшьләрем бәреп чыкты, кастаным чыкты. Нәкъ шундай хисләр һәм үземә дә килгәндә бөтен нәрсә бар кебек инде. Киткәч тә бөтен нәрсәне сатып алып барырга мөмкин дигән фикер нәрсә моны җиртәм инде дип. Минем дә шулай ук татар һәм башкорт өслүбендә эшләнгән яраткан алкаларымны алдым, муенсаларымны алдым, намазлыгымны алдым һәм бер-ике китабымны алдым. Чыннан да ул ярдәм итә икән. Бөтен тормыш үзгәрә, ләкин аерым бер үзең гадәтләнгән әйберләрең яныңда булса, ул йөрәкне җылтып тора икән. Гаҗәп, ләкин шулай. Сәлам, син кайда? Милли код дигән әйбер бар. Башкортлык милли үзаңа. Менә ярый, сез Илдар да, син дә башкорт гимназияләрендә үскәнсез, мөхиттә кайнагансыз. Чит илдә, Америкада сезнең балаларга менә бу башкортлыкны сеңдерү ничек башкарылачак? Бу исмәттә яхшы һорау. Менә безнең беренче улыбыз Иделхан туганда, безнең шундай
конкрет план булды. Нимәләр эшләйбез, нимәләр һөйләйбез. 3 яшькә тиклем мотлак башкортса гына һөйләшә дип. Без уга башкорт илен дип әйтәм икән, башкорт илен генә күрһәтәбез дип. 3 яшьтән һуң ярай. Балалар баксаһына бара, 3 яшьтән һуң мин уга инглиз телен дә өйрәтә башладым. Урыс телен өйрәтмәдек. Урыс телен былай да өйрәнде бит инде, инглиз телен мин уга өйрәттем. Чөнки балаларда бәләкәй сактан төрле телләргә өйрәтергә кирәк. Ул факт. Илерхан бер яктан аңлашыла бит инде. Ул олатаһы өләсәләре менән дә күбрәк вакыт үткәрде бит инде. Менә Айбикәгә 2 яшь. Иделханга хәзер 6 яшь. Һәм төрле теге Башкортстанның да төрле урындарында башка кешеләре менән дә Иделхан күбрәк аралашты. Хәзер бу ысынлап кызык һорау менә минең кызыма карата. Бер яктан кызыма кемдән фәһем алырга кешеһе бар. Уның авызы бит инде. Икенче яктан Иделханды хәзер теге бәләкәй баланы һамак нык алайтып көсләтеп булмай. Ул хәзер шәхес бит инде, 6 яшьлек егет. Ул уйнаганда урыс теленә лә күсеп китә. Хәзер янһүрәтләрдә инглиз телендә карагас, инглиз теленә лә күсеп китә. Теге әйтәләр инде ролевой уендар. Шул ролевой уеннарда минең улым я урыс телендә, я инглиз телендә уйный бит инде. Ни өчен башкортса уйнамай? Чөнки башкортса янһүрәтләр әд. Чөнки башкортса уның ассоциацияһы юк, балалар башкортса уйный дип. Бер яктан безнең алдыбызда нык зур шундай талап тора. Ысап та нисектер менә, нисек кызым өчен телде хакларга мин нисегрәк күрәм. Беренчедән, әлбиттә, үзебезгә максималь рәвештә һәр вакыт башкорт телен өйдә, башкорт телендә һөйләшергә инде өйдә. Өйдә генә түгел, кайда гына бармасак та, тышкала чыксак та үзара башкортса һөйләшергә. Нигә менә Кытайдар бөтен ердә кытайса һөйләшә? Бөтен ердә кытайса һөйләшә. Теге эргәлә американецлар, я белмәйм, төректәр тора дип улар теге икенче телгә күсмәй бит инде белһәлә. Шул беренче. Икенче, бер шундый кызык нәмәкәй. Мин балалар проектында теге алфавит дигән серияны эшләгәндә, кызлар менән фикердәр менән бүлешкәндә бер миңа әсә әйтте. Теге үкенеп әйтә. Менә мин ни әйтәй? Ярай, башкортса телде әдмәтеге биргә тырыштым. Менә мин башкортлар кем икәнен, ни өчен теге үзеңнең телеңдә белергә кирәк икәнен, гомумән башкортларның тарихын мин һөйләргә оныттым ди. Һәм нимә килеп сыга? Баланың башында бер яктан ул аңлай бит инде, ата-әсә башкорт тел, башкорт бар. Башкортлыгын бәләкәй сактан үстермәгәндәр. Димәк, килеп сыга, безгә телдән тыш һәр вакыт балага һөйләргә кирәк. Кем ул башкортлар? Нигә кирәк ул телеңде белү, тарихыңды белү, кайда ул Башкортстан, Башкортстан нимәләр бар, нинди геройдар, тарих һәм башканы. Өченче, бында нинди кешеләрдә табы була башкорт телендә, шуларга барып, шулар менән аралаштырырга. Һәм янһүрәтләр әлбәттә башкортса. Рөзилә, ничек уйлыйсың, менә тәҗрибә шуны күрсәтә, соңгы елларда теге глобальләшү бик нык көчле бит инде, көчле мәдәният кешелекләрне йота. Кайчан да булса, менә сезнең балалар кендәй Илхан һәм Айбикә бик матур исемнәр сайлагансыз. Субханалла. Иделхан һәм Айбикә. Иделхан һәм Айбикә. Әгәр дә көннәрнең бер көнендә башкорт туган телләре югалса, ләкин милли үзаң калса, мин башкорт, ләкин инглизчә сөйли торган балаларга әйләнсә, сез моны ничегрәк кабул итәчәксез? Андый хәлдә булырга мөмкин. Минең һәм Илдарның бик яхшы бер нисә мисал бар. Гаиләләр мисалы. Менә әйтәм бит, ошо без килеп танышкан Флорида штатында Агишевтар гаиләһе, уларның гомумән тарихы кызык. Улар үзләре, Илһам агай ул Үзбәкстандан сыккан, Үзбәкстанда туган башкорт, катыны ул Оренбург яктары булдымы, ул мин оныттым, гафу итмә, мин оныттым. Һәм улар шул тәүдә телләрен бер-бере менән ныгыттылар бит инде. Һәм уларның хәзер балаларына, олы малайына 24-ме, 26-мы, кызына 24-26-мы. Улар бит американецлар дип әйтергә була. Улар Америкала туманы, ләкин менә хәзер нисәмә еллар буе Америкала яшәйдәр, текә шундай урыннарда эшләйдәр. Улар башкортса һөйләшә. Бұл бер мисал. Һәм үзләрен башкорт итеп тоялар. Икенче мисал. Айгөл апай, уның кызы бар бит инде, Мириам. Мириам ул инглиз телен белә һәм башкорт телен белә. Урыс телен әлбиттә белмәй бит инде. Менә ошондай мисалдарга караганда без уйлайбыз, был гаиләләрдән без бернисек тә айрылмайбыз. Без шулай ук үзебезнең балаларга нимә улар бирделәр, без дә шуны тап шун нәмәләрне бирәбез бит инде. Шуга теге телдән улар айрыла дигән безнең ысын әйткәндә уйда килмәй.
самоуверенно гына шулай итеп әйтәм. Чынында мин теге идеалистрак фикер йөртәм инде. Минем өчен телдә сөйләшү, үзеңнең телеңдә сөйләшә алуны саклау бик яхшы, ләкин теге минем теге программа максимум дип әйтәм инде. Татарча фикерләү, татарча һәм башкортча китаплар язу, пьесалар иҗат итү, журналистларның булуы, шул әйберләр югала дигән куркыныч белән яшим. Шуңа күрә чит илгә киткән очракта да тел сакланса да ул кухня теле булып кала. Ягъни аралаштым, утыр кил, аша, мин киттем, кайттым, шулай бергә терәлеп кала кызганычка. Но мин сезнең оптимистлыгыгызга сокланам һәм иншалла шулай булсын, Алла бирсә. Минем сөйләшүне икенче якка барасым килә. Мин синең балалар проекты турында сорыйсым килә. Балалар проекты бик уңай бәяләнде һәм нәтиҗәле эшләнде сезнең ул проектыгыз. Сайтта инде 18 кыска мультфильм, башкортча янһүрәт бар. Балалар өчен уеннар, карточкалар бар, ниндер кушымталар бар. Менә бу сезнең Башкортстан башлыгы грантына ясалды. Бер елны аңа 5 миллион бирелде, икенче проектка 3 миллион бирелде. Хәзер менә сез киттегез. Бу проект нинди акчага яшәячәк? Бу проект дәвам итәчәкме? Менә бу проектның язмышы бик кызыксындыра мине. Рима апа, рәхмәт. Һорауыгыз нык яхшы. Һәм минең шундай шәп явап бар. Снап та тәүдә сер итеп әйтеп китәм. Әле безнең краудфандинг бара бит инде. Һәм мин краудфандингты ебәрер алдыннан үзем 3нче тапкыр грант икәнемде белдем. Һәм әле зур теге массаларга аның турында һөйләмәлек, ләкин яйлап кына мин һөйләй башланым. Чөнки кешеләрнең һораулары туа, ни өчен краудфандингта ебәрдегез, ни өчен һез бит грант алдыгыз. Шундай теге насар телле кешеләр дә бар, теге төрле насар хәзер уйлайдар. Ебәрүен ебәрмәйдер инде, ләкин уйлайдар. Бына һеҙҙең һорауығыҙ яҡшы нимә менән? Ысынлап та, мына мин башҡа грант алмаһам ти. Проект нисек йәшәргә тейеш? Вариант 1. Краудфандинг. Хәҙерге тормошта кешеләр төрлө сервистарға, төрлө киноларға, төрлө музыкаға, төрлө нәмәләргә аҡса түләй. Ни өсөн, мәсәлән, башҡортса янһүрәттәр улар арасында эксклюзив. Сөнки ҙур производство юҡ. Ни өсөн шундай эксклюзив өсөн, мәсәлән, аҡса түләмәҫкә? Шундай, мәсәлән, һорауға килеп, мин краудфандинг ебәргә булдым. Икенсе момент, кеше үҙенең көсөнә ышанырға тейеш тә ул. Мына краудфандингтың иң бәләкәй генә теге лот дип атала инде теге аҡса һалыу, ул 250 һумдан башлана. Шуны теге мин хәҙер цифрҙарын оноттом инде. Анда теге кәрәккән сумманы 250-гә бүлһәң, анда килеп сыға нисә мең кеше килеп сыға инде. Ысынлап әйткәндә, мына балалар проектының белгән кешеләр, улар ул һандан да күберәк. Мин аны беләм статистика буйынса. Тимәк, ысынлап та кешеләр хатта 250 һум мәсәлән алһа ла, ысынлап та бер тапҡыр эшләп була, шуны тағын эшләп була ул. Икенсе ниндәй ысулдар, мәсәлән, проектты нисек артабан үҫтерергә? Әле менә сит илдә башҡорттар, татардар, хәҙер күп элек тә улар әҙ генә булманы ул. Хәҙер минең нимдә, нимә дип әйтеп әйткән теге, минең күҙе нимдә килеп сыға башланылар. Улар да башҡорт телен балаларына бирергә тырыша, һәм дә краудфандингка һалышырға әҙерҙәр. Киләсәктә бәлки теге йылдан-йыл кешеләр аяҡҡа баҫа бит инде краудфандинг режимында ғына түгел, спонсорлыҡ режимына мәсәлән күсергә. Бәлки инвестиция режимына күсергә. Нисек инвестиция эшләргә? Башҡа телдәргә тәржемә итергә лә, йәки лицензияһын башҡа телләргә һатырға ти. Өсөнсө яҡтан, Алла бирһә, миңә үҙемә аяҡҡа баҫып, мин үҙем меценат һамаҡ был проектты үҫтерергә әҙер. Ысулдарын мин күрәм, һәм шуға бер нисек тә ҡайғырмайым дип әйтәм икән. Ләкин минем күзәтүләремә ҡарағанда, мин күберәк синән йәшем дип әйтим инде. Тәжрибәмә ҡарағанда, милли проектларға аҡса бирәм дип шират торыусылар бик юҡ. Беренседән, аҡсалы кешеләр булса, аларның йөз сорауы була. Милли жанлы кеше булса, аның кесәсе таҡырыраҡ була. Син шунан да мындай зур милли проектларны кешеләрнең аҡса жыйып, ниндидер ҡаҙнаға туплап барып, шушы проектларны тормошҡа ашырыласағына ышанасыңмы? Ысын әйткәндә, ышанам, ни өсөн тигәндә, минең бит бөтөн команда улар бит Башҡортостанда, һәм дә уларҙың эш түләү хаҡы Рәсәй аҡсаһында бит, рублдә. Хәҙер менә һанаһаң, евро менән долларҙың ниндәй айырмаһы, ивет. Шуға ул яҡтан
бик уңай килеп сыга. Мәсәлән, чит илдә яшәгән башкорт, татар, башка халыктың теге ошо евро, долларларда акча итү һәм Рәсәйдә булган команда менән артабан эш эшләү, теге акча аермаһы. Минең фикеремдә аңлаганһыңдыр бит, Рим апай. Мин менә шуны әйтергә теләйм. Ул теге неравнозначно килеп сыга. Монда, мәсәлән, шул ук анимацияны эшләү күпкә теге кыйбат сыгар ине, бит. Шул ук спонсордар өчен, бит. Белмәйм, шул ук $50 ул кем матур итеп ысынлап та акча эшләй, улар өчен $50 ул не? Акчалы түгел дип, ул ысын. Ләкин һин дөрес әйтәң, Рим апай. Мин андый ук, бер яктан мин андый ук оптимист түгел. Минең Илдар күбрәк оптимист. Мин һәр вакытта юк, мин ул краудфандингта башламайм, юк, мин 100 тапкыр башламайм дип мин фикергә килдем, ләкин миңа Илдар әйтте: "Юк, менә барыбер һин аны ясахың" дип. Еш кына Илдар миңа ышана. Илдар миңа ышангач, мин нисек инде үземә ышанмайм, мин дә ышанып шул нәмәләрдә эшләйм. Шуңа әлеге вакытта проект яшәй икән, тимәк артабан ысулдары ла табылыр дип мин ысынлап та ышанам. Сәлам, син кайда? Акча турында сүз киткән икән, грантның күләме нинди сиңа бүленеп бирелгән һәм ул нинди проектны тормышка ашырыр өчен бүленә? Шулай ук Янһүрәттәр, уның быелгы гранттык суммаһы 2 миллион 700 күпмелер. Һәм безнең 5 серия, шул хакты 5кә бүлһәң, якынса бер серияның хакы шул бер 300 мең килеп сыга микән? 5 минутлык Янһүрәттәр белем бирү һәм күңелле күтәренке шундай стильдә артабанда эшләйсәк. Тагын бер җитди сорауга күчкәнче, әйдә шәйне яңартып алабыз, Рүзилә. Әйдә. Карале, минем бер сорау, мин үзем дә Башкортстаннан инде. Безнең җирлектә кәсәләрдән эшү гадәте бар иде. Сездә ул бармы яки юкмы? Гомумән, ниндидер үзенчәлек бармы башкортларда яки юкмы? Ысын әйткәндә, мин белмәйм, мин менә үзем гаиләнең киләбетендә. Безнең гаиләдә бер касанда мин менә башкорт тарихын белергә, төгеләй беләй, башкорт дип бер касанда яшәмәдек. Ата-әсәем просто гына башкортча һөйләштеләр. Авыл битендә бар өләсә юлатай. Сәйдәлә без кружканан эстек битендә, ни өчен дигәндә, чөнки шуңа уңайлырак, күп сәйсә битендә шуңа минең үземнең шундый торып калды гадәт. Минең гадәттә кружкаларым нык зур. Һәм мин ысын әйтәм, мин яратмайм, миңа сәйдә бәләкәй генә шундай сәйдәгә яһалар. Мәйтәм, блин, хәзер тагын бер 5 тапкыр һорарга кирәк буласак, миңа яңартыгыз дип сәйде. Шул күрәмдә шундай, Яшьләр, яңарак буын кружкалардан эчә. Мин хәзер менә син әйттең дә гаилә турында, тегене гаилә эчендә нинди аграр гадәтләр бар дип, менә үлеп китеп искә төште, нәрсәгә сагынам мин. Без җәй көннәрен самовар куядырык, аны нарат күркәләре белән яндырадырык, кайнатадырык. Менә җиргә келәм җәеп, шулай кырын ятып, тәмле ризыклар белән, бал белән самовардан кайнар су агызып эчүләр шул кадәр тәмле. Белмим, нишлә бу самоварда кайнаган чәй тәмле булгандыр. Рүзилә, менә мондай сорау. Уфада яшәгән чорда, чыннан да мин сине күзәткәндә, сез бик күп проектлар эшләдегез. Бик күп проектлар идеясы бар иде. Бер ара чыннан да менә Казанда да, Уфада да яшь буын яңаша эшләргә тырышты. Ничегрәк менә 1 ел һәм 1 ел ярым дәварында нәрсәне сизәсең син? Милли проектларга акча бүлү, кызыксыну кимедеме? Синдә нинди хис-тойгылар, күзәтүләр? Минең был һорауга фикерем ысынлап та нык субъектив буласак. Минең барыбер башкорт проектларына карата карашым, нисегрәк әйтәләр әле, пассив түгел, пессимистик. Пессимистик. Белмәйм, нисек теге грант алган кеше ул әйтеп әйтергә, уның хакы бар микән дип, теге миңа тәпишкәләр ташлаһалар да була инде бер яктан. Мин әйтмәйм, мин генә яхшы проект эшләйм дип. Юк, бар ул яхшы эшләгән проектлар. Тик ысынлап та улар әз. Аксалар бүләләр. Ошо фондтар, улар бит ысынлап та менә талаптар язалар бит инде. Проекттарды теге матур эшләгез дип, улар отчетность алалар, тегенеһен буныһын алалар. Ләкин барыбер яхшы эшләгән проекттар улар күп түгел, кызганычка каршы.
Менә кичекмәстән башкорт теле гамәлдә булсын өчен менә ашыгыч рәвештә нәрсә эшләнергә тиеш синеңчә? Ни өчен әйтәм? Мәсәлән, Казанда да бар грантлар, бар комиссиялар, бар. Ләкин анда ничектер бүген гамәлдә була торган проектлар, мөһим булган проектларга акча бирелми дигән фикер кала минем. Мәсәлән, анда җир биюгә бирергә мөмкиннәр, ләкин инде мәгариф һәм агарту мәсьәләләренә килгәндә моңа акча бүлү авыррак бара. Менә синеңчә, синең күзлеккә караганда менә хәзер ашыгыч рәвештә нәрсә эшләргә тиеш Башкортстан хакимияте? Ул шундай гел шундай авыр һорау. Телде һаклап калыр өчен эш эшләнергә тиеш систематик рәвештә. Мин янһүрәтте эшләүдән генә кемдер ниндәйдер белмәйм курсмы, проектмы килеп сыгарудан гына үткәрмәй бит инде. Чөнки ул бит ата-әсәйдең, укытучыларның, министерствода ултырган кешеләрнең, унан да бигрәк кешеләрнең бөтәһенең дә аңдары ул бит шул бер нидә булырга тиеш, как бы систематик рәвештә ниндәйдер мына зур ислап та зур эшләр эшләнергә тиеш. Менә әйтәйек тә, минең проекттың карашынан теге кешеләр уйлайлар инде, ой, менә проект шундай яхшы, һезгә вот һез вообще прям классный, вот һезнең проект вообще яхшы бара. Ә мин әйтәм, юк, безнең проект яхшы бармай. Безнең проект күптән студия рәвешендә эшләнергә тиеш, идеаль рәвештә, систематик рәвештә, ай һайын яңа сериялар сыгырга тиеш. Ярай сыкты ти серия бер темага. Анда бит галәмәт күпме темалар балаларга биреп була. Ярай янһүрәт ди. Янһүрәттә генә бер белемдә алып булмай, балалар баксаһына киләйек ди. Ә ни өчен балалар баксаһына урыс телдә һөйләшкән, мәсәлән, балаларны төркемдә тупларга ди. Ана эшләгез бер төркемдә, анда башкортса гына һөйләшкән. Һәм теге үрсетергә берәмләп кенә, әҙмәт генә баланы алырга ла, был бала башкорт теле менән заражаться итте ди. Всё, артабан тагын бер баланы индерәбез ди. Ә башкаларын индермәскә минең теге фикердәрем каты ул, мин чөнки ни түгел. Мин күбрәк ижади кешеһе. Мин матур нәмәләрде теге әйтә белмәйм. Ләкин мин аңлайм, ул систематик рәвештә эшләнергә тиеш. Мәктәптә шулай ук. Теге бөтен саралар улар булырга тиеш заманса. Заманса булырга тиеш. Шул ук берәй сара үткәрәләр ди, ул сара заманса булырга тиеш. Менә мәсәлән, мин әле онлайн курс эшләгем килә балалар өчен. Һәм мин әле үк аңлайм. Ул әгәр дә заманса эшләнмәһә, ул аны берәһе лә асып та карамаясак. А заманса дигәндә нимәкәй ул? Хәзер кешеләр ярата менә күҙеңә матур булһын өчен дип. Стильно, модно, молодежно булырга тиеш. Шунан ата-әсәйҙәргә килгәндә, ата-әсәйҙәргә бер ниндәй дә саралар юк. Бер ниндәй дә систематик рәвештә атайҙар, әсәйҙәр менән эшләмәйҙәр. Мәктәп кенә етмәй ул. Мәктәптә бәлки йыяларҙыр. Атайҙың, әсәйҙең ваҡыты юк. Һәр ваҡыт ошайтып мәктәпкә килеп, яки ниндәйҙер эштәр эшләргә. Килешәм синең белән, Рәзилә, һәм пылт итеп бер фикер килде башыма. Сезнең бу балалар проекты барыбер уңышлы эшли дип бәялим мин аны. Сез офыкларыгызны тагын да киңәйтергә һәм шушы краудфандинг рәвешендә акча җыюга татарларны да җәлеп итәр өчен татарчада шундый ук сурәтләр, хүрәтләр башкарга теләк бармы? Ягъни, мәсәлән, сез шундый аудиториягызны киңәйтер идегез, ике халыкка да файдалы проектлар булдыра алыр идегез дигән фикер килде башка, белмим. Син моны кабул итерсең? Әйе, беҙ мына краудфандингты башлаганда, беҙ тәүҙә башҡорт аудиторияһына ебәрҙек бит инде. Мин һуңғы йәнһүрәттәрҙе эшләгәндә уйлап алдым. Ә ни өсөн был йәнһүрәттәрҙе бер юлы татар телендә лә эшләмәҫкә? Сөнки эш яғынан башҡорт телендә озвучка әйттең ти, татар телендә шул уҡ озвучканы әйтеү ул бер ни теге ваҡыт та алмай, көс тә алмай. Ә бак тиһәң, результаты ниндәй? Теге трудозатратность и результативность теге сағыштырһаң, ни тиклем теге файдаһы ныҡ теге зур бит инде. Беренсенән, татар халҡына теге популяр булып китеү, ул нимәне аңлата, популяр булып китеү, тимәк, киләсәктә улар һинең проекттарыңды ла үҫтерергә ярҙам итә аласаҡ дип. Икенсе яҡтан, был бит шул уҡ мөхит башҡорт-татар. Ул элек кенә булды, ул башҡорт менән татарҙы теге ҡаршы итеп ҡуялар ине. Хәҙер андай нәмәкәй юҡ. Менә беҙ еңел генә, мин башҡортса һөйләйем, Рим апай татар телендә һөйләй бит инде. Еңел генә аралашабыҙ.
ул бер мөхит. Шуңа краудфандингтан йыйган акчага без янһүрәттерде ике телдә эшләячәкбез. Калган булган янһүрәттерде Алла бирһә шулай ук татар теленә тәрҗемә итәргә план тора. Ой, супер. Мин бик сөйнәм һәм куанып утырам моны ишетү белән. Аннары бер-беребезне аңлыйбыз бер тел мөхитендә дигән әйберне. Күрәсең, Уфадан, Башкортстаннан чыгып китәргә кирәк. Башкорт һәм татар никадәр якын милләт һәм безне бер проблемалар борчыганын аңлар өчен. Буны кешеләргә мин әледән-әле гел кабатлаган фикерем, чыгып китәргә кирәк, йөрергә, кешеләр белән аралашырга, бигрәк тә Америкага киткәч, анда татарны һәм башкортны айырып йөрүнең мәгънәсе дә юк инде. Ул Башкортстанда да яшәгәндә мәгънәсе юк инде. Сәлам, син кайда? Рузилә, безнең шундый синең белән сөйләшү шулкадәр рәхәт, җиңел. Шулай да соңгы соравымны бирәсем килә. Ничек син бу мөхәҗирлекне кичерәсең? Син әйттең, барыбер да сагыш бар. Никадәр сез дөньяга ачык булсагыз да, барыбер үзегезнең туган яклардан, туганнардан аерылу авыр булды дидең. Нәрсәдән көч табасың син? Беренчедән, әле Башкортстаннан сыгып китүгә күп вакыт та үтмәне. Шуңа миңа һагыну тойгыһы әле килмәне, әйтәм бит. Мин үземдә сәяхәтче итеп тоям, чөнки без шулай итеп бер ел ярым буе 2-3 айга сыгып китеп кире кайтабыз, сыгып китәбез, кире кайтабыз. Шуңа минеңсә беренчедән минең мәем әле аңлап етмәй. Что происходит? Ул әле аңлап етмәй дип әйтәм икән. Икенчедән, әйтәм бит, менә пандемия вакыты кызык вакыт булды ул. Пандемия вакытында без шул тиклем гаилә бер-беренә, мин гаиләне дип әйтәм, үземнең бәләкәй гаиләмде, ирем һәм балаларым битте. Шул тиклем шул вакытта аңлайһың, кыйммәтлектәрең һинең үзгәрә, гаиләң һинең тыл и опора дигән нәмәкәйдә һин шул тиклем яхшы итеп аңлайһың да һәм я сәяхәт иткәндә өйрәнеп китәһең микән? Менә рәхәт үзеңнең гаиләң менән. Ул һиңә көч бирә. Ул һиңә ошо ниндидер тормыштың шул яме инде, һин үзеңдә яңгы тоймайһың. Мин менә күптән үземнең дусларымдан айрылдым. Шул беренчедән әйтәм бит, шул пандемия вакытында аралашу тукталды. Пандемиядан һуң кешеләр күп эшләй, дусларым менән бик күп күрешмәнек тә. Мин кайбердә үземдә дусларым, якын дуслар да юк дип кайбердә тоя инем, ысын әйткәндә. Минең дусларым шул менә гаилә. Ничектер улар миңа көч бирә микән? Шуңа әйтә алмайм, ничегрәк әле тагын вакыт бәлки үтәргә тиештер. Әле, мәсәлән, Америкала тел мөһим бит инде. Мин инглиз телен бик яхшы беләм. Мин кешеләр менән аралашканда, мин асык, мин Башкортстанда да шундай булдым. Мине кешеләр шул тиклем аңлай, минең һөйләшкән стилем уларга шул тиклем охшай, улар илһамланып китә инде минең менән һөйләшкәндә, һәм мин аңлайм, бында миңа охшай, бында миңа рәхәт. Димәк, гаилә ул нигез һәм дөньяга ачык булу ул да таяныч. Без бүген шәйне эчә Америкадагы башкорт кызы, балалар проекты җитәкчесе Рузилә Кинябулатова белән сөйләштек. Рузилә Америкада, мин Истанбулда, ә син безне тыңлаучы кайда? Безне ишетсәң, әйтер сүзең булса, яз безгә. Сәлам, син кайда подкастын сез бөтен музыкаль платформаларда, Телеграмда, Ютубта, Инстаграмда таба аласыз.